Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без үзебезне әкияти түгел, әшен барлыкта принцлары һәм патша-бикәләре булган илне, Бөек Британия һәм Ирландиянең берләшкән патшалыгын искә алудан башлыйбыз. Утрауларда урнашкан әлеге дәүләтне Томанлы Альбион иле дип тә еш кына сүз йөртәләр. Илләрендә бик еш томан булса да, башларында акыллы фикерләр, ә башкарган эшләре төптән уйланылган ахыры биредә яшәүчеләрнең. Һич югында әлеге илнең Уэльс җирлегендә гомер итүчеләрнең дияр идем мин. Уэльс җирлеге Бөек Британияның 4тән 1 өлешен тәшкил итә һәм аерым административ сәяси берлек, территориаль бүлем булып тора. Дөньяда әлеге җирлек күпләргә эшетә генә булса да, ил башлыгы исеме Принц Уэльский аркылы таныштыр дип уйлыйм. Ә менә әлеге җирлектә яшәгән төп халыкның сөйләшкән туган теле җирлекнең исеме белән һич кенә дә бәйле түгел икән. Уэльс телендә дип сөйләшмиләр биредә. Җирле халыкның аралашу чарасы вали теле, валийский язык буларак билгеләмә алган. Үз телләрен яклый һәм саклый белүче горур халык яши Уэльс җирлегендә. Моның өчен үзләренә төрле авырлыклар аркылы узарга туры килсә дә, тирә-юньдәге күпләргә мондый мөнәсәбәт бик үк ошап җитмәсә дә. Инде тагы бер нечкәлек. Бүгенге көндә Уэльсның үз теле генә түгел, үзенчә бер бәйсезлек билгесе булып торган футбол һәм регби җыелма командаларына тикле бар хәтта. Ераклардан башласак та, бүгенге Казаннан Казанга тапшыру кысаларындагы хикәятне инде күтәрәлесе темага да якыная килик. Принцлар, патша-бикәләр, һәммәбезгә якын аралашу чарасы булган туган телләр һәм аларга карата булган караш хакындагы сөйләшүне хәзер тапшырубыз герое белән кызыклы әңгәмә дәвам итәр. Героебызга килгәндә күрше республикадан ул. Сөйләме үзгә, әмма татарларга аңлаешлы. Ә иң мөһиме, татар милләтенә зур хөрмәт белән караучы. Ике милләт арасында дустана мөнәсәбәтне яклап чыгучы һәм Татарстан белән Башкортстан арасында бердәм тел мөхите тудыру идеясын алга сөрүче шәхес ул. Нәкъ менә шулар белән җәлеп итте дә инде әлеге кеше безнең игътибарны иң әүвәл. Бүген без Россия Фәннәр академиясе фәнни үзәгенең Башкортстандагы тарих, тел һәм әдәбият институты директоры урынбасары, социология фәннәре кандидаты Тимур Гаяз улы Мөхтаров гаиләсендә кунакта. Милләте буенча чәпчен башкорт егете ул. Моңа өстәп, ана телен ихластан зурлап, хөрмәт итүче, аны саклап калу һәм үстерү юлында күп кенә эшләр башкарырга ният кылучы, дөньядагы алдынгы тәҗрибәгә таянып фикер йөртүче бүгенге заман кешесе ул. Телләр турында сүз йөрткәндә, сез бик яшь Бөек Британияның Уэльс җирлегенең тәҗрибәсенә таянып сүз йөртәсез. Бу ни белән бәйле? Уэльс теле ул шундай бик аз ханга калган. Шуннан әлеге вакытта унда зур шундай үсеш бара, Уэльс телен үстерәләр. Һәм бу безгә мәгълүм. Мәсәлән, мин юрист буларак, миңа кызык булды Уэльс хөкүмәте, Бөек Британия хөкүмәте ниндәй законнарга таяна һуң ошо сәясәтте алып баруда. Бактиһәң, онда бер махсус Бөек Британия парламенты тарафынан шундай кабул ителгән стратегия бар. Менә шундай документ. Бұл документ ул хөкүмәттән кабул ителгән һәм ул әлбиттә зур көскә ия. Уларды бөтә муниципалитет Уэльстың, Британияның төрле органдары, Мәгариф министрлыгы һәм башка министрлыктар шуны башкарырга тиеш, оның акчасы алынган һәм әлбиттә ул безгә үрнәк. Онда Уэльс теленең үстерү стратегиясы бар икән. Шундай зур нәтиҗәләр куелган. Мәсәлән, 50 елга тиклем Уэльс теленең белүчеләрнең 2 тапкырга
арттырырга. Бул бит шундай зур нәтиҗәләр. Үзегез менә Бөек Британияда Уэльс җирлегендә булганыгыз бармы? Әллә инде читтән карап, күзәтеп кенә өйрәндегезме аларның тәҗрибәләрен? Оныһын мин үзем булманым Бөек Британияла, башка илдәрдә булганым бар. Ләкин Бөек Британияла минең әсәем Фирдәүс Хисамеддинова Башкортстан мәгариф министр булып эшләгән сакта менә шунда булган һәм Уэльс менә ошо министрлыгы үзләренең тәҗрибәһен уртаклашты һәм уларга күрһәтте. Шуннан кайтып безнең Рәсәйдәге республика министрлары, мәгариф министрлары үзләренең шу республикаларында шундай ук кебек бер сәясәтте үткәрә башлагайнылар. Интервьюлар бирергә ялашкан социология өлкәсендә яхшы белгеч буларак танылган, хокукның ни икәнен якыннан аңлаучы юрист белемле Тимур Мухтаров бирелгән сорауларга җавапларны тиз һәм тәҗрибәле кеше булуын исбатлап, хайран төгәл тотты. Фән сәясәт ягыннан төптән уйлап, әдәби сәнгать яктан җайлап килә. Безнең кызык сорауларга еш кына шаярып һәм ихластан көлеп тә. Тимур, башкорт белән татарның охшашлыгын күрсәтүче 3 төп сыйфатны әйтә аласыңмы? Альберт, әлбәттә, безнең телебез бер телдә һөйләшәбез бит, аңлайбыз. Шуннан динебез, аны без беләбез. Шуннан безнең яшәгән еребез бит инде Идел, Агыйдел, Урал. Без монда яшәйбез, шуңа без шул яктан без бер иш, минем уйымча. Ярар, бу сорауга син яхшы җавап бирдең. Икенчесен биреп карыйк әле. Татар телендә ничә хәреф бар? Татар алфавитында ничә хәреф бар? 39 хәреф бар. Тагы бер кызыклы һәм безне бик тә куандырган ачыш ясадык без бу юлсы. Уфада яшәүче героебызның бар гаиләсе, абалар бигрәк тә Татарстанның Шаян ТВ телевизион каналына өстенлек бирә икән. Без килгәндә өйдәге телевизор нәкъ менә шушы каналга көйләнелгән иде. Без аны сүндермәскә, башка каналга күчермәскә дә булдык. Йорттагы сөйләшү интервью тәмамланганчы. Һәм бу миңа калса бик дөрес карар иде. Телләр белән бәйле урыны белән бик тә җитди мәсьәләләр хакында без корган әңгәмәгә зәңгәр экраннарда күрсәтелгәннәр ниндидер җиңеллек, шаянлык биреп, күңелләрне күтәреп торды. Башкортны курайсыз күз алдына китереп булмый. Бу дөрес фикерме, әллә инде мин ялгышаммы? Бу дөрес фикер. Минең карт атаем, олатаем Абдулла Мухтаров үзенең Биләрит районында иң таулы безнең район, иң мәшһүр курайсы булган ине. Таулар турында сүз йөрттең, шулай бит? Башкортстанда таулар да күп бит. Бәләкәй таулар түгел, ул 1 километрлык таулар. Уларга менү хатта көне буена кирәк. Синең яраткан тауың нинди? Авылымда бер тауым бар, оның исеме Рәсташ. Рәсташы ул унда бейеклек 1000 метр. Шунда менеп бәләкәй сакта йөри торгайны, хатта тегеней өләсәем, картатаемдардан касып көне буе шунда югала торгайны. Җитди мәсьәләләргә килгәндә, әлеге кызыклы шәхеснең андыйларга карата да һәрвакыт тирәнтен үз фикере булуы. Аның җирле региональ проблемаларга дөнья күләм тупланган уңай тәҗрибәгә нигезләнгән һәрвакыт төпле карашы игътибарга лаек. ЮНЕСКОның югалу алдында торган телләр буенча махсус бер атлас бар. Әйе, Рәсәйдең берничә тистә тел онда бар. Татар теле онда юк, бәхеткә күрә. Әмма суваш теле, башкорт теле, марый, мордва шунда эләккән. Кызганычка каршы, һәм әлбәттә бу бездә шундай зур куркыныч хисен тудыра. Минем уйымча, әгәр дә безнең халыктар тырышып, ниндәйдер шундай программалар, стратегиялар төзеп, телде үстерү буенча, ошо атластан безнең телдәребезне алып була, я исмаһам уларның статусын тегене күтәрергә була ошо атлас секторында. Мондай мөмкинлекләрне кулланган ниләр бармы инде? Әйе, шундай бар. Мәсәлән, Ирландия теле, анда махсус Ирландия дәүләт программа кабул ителде.
менә ошондай стратегия Уэльсыкы һымак һәм хәзер ошо Уэльс теле, оның статусы ошо атласта күтәрелгән. Һәм ул унда хәзер үлеп барган хәлдә түгел, теге тик куркыныч астында торган тел дип атала. Геройыбызның үз-үзен тотышы, аның фикерләү рәвеше, биргән сорауларга саллы, төгәл, кирәк чагында куркусыз җавап бирүе янәшәдәгеләрнең хөрмәтен тудыра кебек тоелды миңа аның белән аралашкан мәлләрдә. Моңарчы якыннан белешмәгән, гомумән таныш булмаган бүгенге тапшыру герой хакында мондый җитди нәтиҗәләр ясап, ялгышмаганмындыр дип ышанасы килә. Башкортстан татарлары дип сөйләшәбез еш кына. Сез социолог буларак бу төркем хакында, бу кешеләр хакында нинди фикердә? Уфа татарлары дип әйтәләр Казанда. Мин әлбиттә ул термин Уфа татарлары менән берничек килешмәйм. Башкортстан татарлары аның менән мин килешәм. Минем уемча Башкортстан татарлары улар Башкортстанда экономик яктан, социаль яктан хатта башкортлардан яхшырак яшәй. Чөнки уларның теге иртәрәк ул теге урбанизацияны үткән халык. Тик шул тел менән бәйле шундай хораудар туа. Башкортстан татарларының җирсакта менә һуңгы вакытларда шундай безнең күз бара, теге төрле имеш бу һезнең телегез диалект кына, я мәсәлән һезнең теге татар милләтегез ул теге яңлышагыз, ул теге һез оныттыгыз һезнең башкорт икәнегезне, андай хораудар булырга тиеш түгел. Чөнки улар теге безнең араларыбызды боза. Еш кына татар, башкорт сәнгать әһелләре арасында ыгы-зыгылар килеп чыга. Сезнең мөнәсәбәт мондый аралашуга? Шул ыгы-зыгылар миңа охшамый, әлбиттә. Менә мин ишеткәйнем, концертлар туктатыла бит инде, я уларны тоеп, нисектер үткәрмәйдәр. Бу әлбиттә андай хәл булырга тиеш түгел. Минең хәтеремдә бер хәл булган, мәсәлән, Әлмәт театры килеп, бездә спектакль куеп Уфала, ниндәйдер анда башкортты дөрес күрһәтмәгәндәр. Шуга бу театрның гастрольдарын туктатып, хатта куып сыгаргандар республикадан. Менә шундай да хәлләр бик үкенечле, андай хәлләр булырга тиеш түгел. Минем уйымча, статуя яшәргә кирәк, шулай бит? Әйе. Әлеге ике милләт бер-берсенең телен җиңел аңлый, сөйләшкәндә нигездә бер төрле әйтем сөйләмнәргә таянып, фикерен белдерә. Аларның укыган әдәби сәнгать әсәрләре дә охшаш телләрдә бит ди ул. Шунсы кызык. Тимур Мөхтәровның күп санлы фикер уйлары, фәнни алымнары кәгазьдә язылып, якын тирәдәгеләргә тәкъдим, теләк булып кына калмый. Аларны ул үзе тормышка ашырып, күрсәтеп бирергә дә омтыла. Гаиләдә туган телне өйрәнү өчен бар мөмкинлекләр дә булдырылган. Балаларын тематик видеолар белән тәэмин итеп тора. Алар бары тик ана телендә тәрбияләүче балалар бакчасына йөри, шундый ук мәктәпләрдә белем алалар. Белем турындагы теманы дәвам итеп, геройыбызның бүгенге көн таләпләренә нигезләнеп җиткерелгән цифровизация һәм цифрлы мәгариф системасы белән бәйле фикерләре игътибарга лаек. Бу өлкәдә Тимур Мөхтәров Татарстанның уңай тәҗрибәсенә басым ясап, сокланып сөйли. Мәсәлән, Алиса дигән бар теге тавыш ярдәмчесе. Алисага телефондамы, компьютердамы, оның менә һөйләшү була русса әлеге вакытта. Әмма киләсәктә менә без беләбез, инде күп калмаган, инде татарча Алиса һөйләшәсәк. Алиса Халиса булыр инде башка. Әйе, Башкортстанда Алла бирһә, без уйлайбыз Әниса булыр. Ул Әниса исемен кушырбыз. Тимур Мөхтәров бүгенге көнгә Татарстанда татар телен саклап калу, үстерү һәм өйрәнү буенча оештырылган эшләрнең Башкортстанда башкорт теленә карата булган мөнәсәбәттән отышлырак булганына, җитдирәк алып барылуына басым ясый. Булай гына түгел, конкрет дәлилләргә таянып, белгеч буларак, җитди анализларга нигезләнгән нәтиҗәләргә таянып, кызыксынычларга интернет чаралары аркылы бу мәгълүмат белән якыннан танышырга мөмкин. Бүгенге көндә ана теле
туган телләрне үстерү мәсьәләсе Россиядә һич югында уйланырга, кайчагында дулкынланырга да мәҗбүр итә. Бу өлкәдә барлыкка килгән проблемаларны хәл иткәндә күбесенчә дәүләткә турыдан-туры кагылышлы булмаган, түбәннән килгән инициативаларга ышанасы гына кала. Революцияга тикле яшәп килгән традицияләргә, халыкларның милли үз аңына нигезләнеп барлыкка килгәннәренә дип ассызлыклый белгеч. Һәм әлбәттә инде дөнья күләм тупланган уңай тәҗрибәгә. Монда Яңа Зеландия, Израиль илләрен мисал итеп китерергә була. Һәм шулай ук бүген инде искә алган Уэльс җирлегенең алдынгы алымнары. Әмма әлеге чит илләрдә эш итү өчен Россиядә моңа батырчылык итәрдәй Татарстан кебек экономик һәм сәяси яктан көчле регион булырга, федераль һәм региональ кануннарны тәңгәлләштереп, хокукый каршылыклар тудырмыйча, төрле халыклар арасындагы мөнәсәбәтләрне хөрмәт итеп, бозмыйча, яшәешне тәэмин итәрдәй сәяси мөхит, атмосфера һәм конкрет җирдә яшәүче халыкларның милли җанлы, аңлы, стабиль рәвештә үсештә булуы. Үзен тәвәккәл һәм горур хис итүе кирәктер мөгаен. Сез Казанда еш буласызмы? Казанда кызганычка каршы еш булырга туры килмәй. Менә һуңгы тапкыр мин 4 ел элек булдым. Бер федераль университетта конференция, телгә багышланган конференция, туган телләргә. Һәм шул конференциянан һуң мин каланы сыгып караным һәм Камал театрында булдым. Гомумән Казанда татар мөхите миңа охшай, татар бистәһе миңа охшай, мәсеттәр, менә Кабан күле, бу минең өчен шундай бер кадерле, шундай истәлек булып калды. Туган теленә гашык булган башкорт егете буларак, Татарстан халкына нинди теләкләр җиткерергә теләр идегез? Минең теләгем шул гына. Сез безгә матур үрнәк күрсәтеп торыгыз. Татар телен үстерүдә сезнең еңеүләрне, уңышларны күреп, без дә кабатлар идек. Бүгенге героебыз белән күп төрле җитди актуаль темаларга фәнни сөйләшү алып барырга мөмкин. Башкорт теленең төньяк-көнбатыш диалекты, тиздән узачак җан исәп хакында мәсәлән, әмма без бүгенге тапшырыкларында аларны күтәрмәскә булдык. Әңгәмәне Тимур Мөхтәровның тагы бер җитди һәм мавыктыргыч, инде күп еллар профессиональ дәрәҗәдә башкарган шөгыле, шәҗәрәләр төзү хакындагы сөйләшү белән дәвам итәбез. Ул минең әсәемнең шәҗәрәһе. Менә минең исемем Тимур бит инде, улларым Таймас, Килдәр, Бахтияр, әсәем Фирдәүс. Шуннан уның атаһы Кояш. Башкортларда шундай исемнәр булган. Һәм аларның атайы Галикәй. Шәҗәрәләр менә мин күптән шөгыльләнәм. 10 елдан бирле. Үзем кулым менән бер 1000дән артык шәҗәрә төзедем. Беләһеңме, Альберт, менә ошо шәҗәрәләр буенча шундай кызык, шундай осрактар бар. Менә, мәсәлән, бер заказчик килеп, миңа заказ биргән. Ул гомер буе үзен башкорт дип ханаган. Әмма уның адактагы тамырлары буенча татар килеп сыгала куя. Шуны белеп, бу заказчик шәҗәрәне алмыйса киткән. Бездә икенче осрактар булды. Мәсәлән, бер бабай, бер агай инде, улы, ул килеп заказ биреп, гомер буе үзен татар ханап, нәселе булган икән башкорт борынгы. Һәм ярты ел булмаган, шуң килеп әйткән, ярай, мин ризалашам. Мин кәңәшләштем, балаларым мине аңланы. Ни өчен минең милләт шулай икән? Менә шундай хәлләр булган. Хәзер менә кешенең үз аңы артамы? Күпләр үзләренең нәселләр белән кызыксынамы? Шәҗәрәне күп төзергә киләләрме кешеләр? Әйе, күптәр, бик күптәр. Тимур үзе дәген, минем белүемчә, әгәр дә шәҗәрә төзмәгән булса, үзенең Кояш бабае, Ерак бабае бар икәнен белмәгән булыр. Шулай бит? Дөрес, әйе. Героебыз Кояш бабайны искә алуга, шуны гына көтеп торган диярсең, тәрәз аркылы урамдагы кояш та якты нурларын сирпеп, үзе хакында исебезгә төшерде. Аңа якынаю теләге белән без дә тәрәз янына җыелдык. Һәм монда исә моңлы концерт һәм героебызның уллары белән кояшлардай җылы сөйләшү көтә иде.
Альбертага һез беләгез, тагы курайларның төрле төрләре бар. Мәсәлән, бар си бемоль курайлар ансамбльләрсен, ләкин минең иң төп курай бул ля курай һәм уның миһезгә уйнап карыйм хәзер. Әйдәле. Кечкенә Бахтияр кулларын кулакларына якынайтып, безгә көйне үзгәртергә кирәклеге хакында җиткерде. Без дә бәләкәшне тыңларга булдык. Син Таймас исеме? Әйе. Таймас, әнекәшләрнең исеме кем? Олы Килдяр, кесе Бахтияр. Нәрсәне аңлата Таймас? Минең исемем аңлата, имеш мин касан үземә максат куям, мин шул максат юлында бер касан да таймайм. Син мәктәпкә йөрисең? Ничәнче класста? Беренче. Нәрсә өйрәндегез инде анда? Унда неймав. Әмас инглизчәдән кыскартып математика дигән аңлата икән. Саннар белән бәйле сораулар биреп интектермәскә булдык без. Булачак мәктәп баласы. Һәм игътибарыбызны кабаттан аның әтисенә, тапшырубызның төп героена юнәлттек. Инде урамга күчкән очрашу барышында математикадагы саннар һичшиксез кирәк булачак аңарга. Тарихи даталарга таянып сүз йөрткәндә. Чөнки без гадәттәгечә героебыз өчен истәлекле булган аның яшәү урыны Уфадагы берничә объектны күрсәтүен сорадык. Сәяхәт барышында беренче итеп без Уфада кайчандыр татар милләте вәкилләре ярдәмендә ачылган Башкорт гимназиясе янында тукталдык. Героебыз өчен бик тә якын, истәлекле урын икән ул. 70-нче елларда бу мәктәпте ачкандар. 70-нче елларда безнең башкортлар Уфа шәһәрендә әз генә булган. Шуан безнең активистларга бала йөргә кушкандар. Шул безнең активистлар инде барып йыгандар да бала итмәй, улар тегене татар дусларына барып, тегеләр белән һөйләшеп, әйдәгез безнең мәктәпкә. Шуан тегеләр ризалашкандар да, шуга ни башкорт гимназия барлыкка килгән. Альберт, менә был минең икенче йортым, минең икенче өем. Мин был өйдә, ошо бинала 4 яшьтән бирле йөрим. Чөнки минең әсәем дә бында эшләгән. Шуннан мин аспирантурала бында укыдым. Шуннан мин бында диссертацияны якланым һәм менә 14 ел элек мин бында килеп урынга эшкә урынлаштым һәм эшләйм. Минең хәзер вазифам директор урынбасары тарих тел һәм әдәбият институтында эшләйм. Монда мин килдем юрист буларак. Бұл миңа бик уңайлы булган, чөнки мин тел проблемалары юридик һәм социологик яктан мин караным. Филолог кебек түгел, һәм лингвист. Һәм бұл миңа бер яктан бер шундай уңайлы, шундай өстенлек биргән. Тимур мине филармония янына алып килгәч, сезнең гаиләгез дә концерт театрларга йөрергә яратадыр инде, шулай бит? Әйе. Минең иң яраткан ул музыка. Театрга һәр вакыт йөрим һәм үземнең гаиләмдә йөртәм. Мин шул тиклем музыканы яратам, хәтта үзем дә йырларга шундай теләгем бар. Сезнең алдында безнең башкорт арияны шундай тәкъдим итәм. Тағла язар ете, ердер кипте, муйлақ сескеге күмелді. Наза бәхрім ярғы ташқындардай, ярғыта минің көңілімді. Бу берәр башкорт операсынан ария булгандыр инде. Әйе, Кодаса исемле Захир Исмаиловтың операһы. Татар халык җырларыннан нинди искә төшерәсең?
Әгәр дә әйтһәм, менә Сарман йырын әдрәк беләм. Сарман буйларында шуны. Әйе. Сарман буйларында. Әнә шундый үз телен чын күңелдән яратучы, татар милләтен хөрмәт итүче башкорт егете яши Уфада. Сөйләгән сүзе, башкарган эшенә тәңгәл килеп тора аның. Фасон өчен генә түгел. Безнең милләтне хөрмәтләгәч, без дә якыннанрак танышып кайтырга теләдек үзе белән. Һәм һич кенә дә ялгышмаганбыздыр дип уйлыйм. Кыю, тәвәккәл, акыллы гына түгел, күп нәрсә белән кызыксынучан шәхес. Чын фән әһелләренә хас сыйфат, принципиаль икәнлеге дә ачыкланды героебызның. Аның белән озаклап сөйләшкән, танышкан арада. Әлеге матур гаилә белән аралашу, вакыты белән шаярып һәм көлеп сөйләшү кәефегезне күтәргән. Без кузгалткан җитди темалар сезне дә битараф калдырмагандыр дип ышанып калам, хөрмәтле тамашачылар. Һәм хәзергә һәммәгез белән сабылашып торам. Иң изге теләкләрдә, яңадан, бик тиздән кызыклы очрашуларга кадәр.